Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, олға таба койбір темалар турында. Коронавирус аркасында кертелгән шикләүләр йомшара, авыручылар саны кимейме? Безнең ишегалды программасы комплекстагы күп кенә проблемаларны хәл итә. 47-нче комплекста эшләр ничек алып барыла? Елга трамвайы Алабугага кадәр бара, пассажирларга нинди шартлар үтәү мәҗбүри? Татарстанда яшәүче 30 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Алар арасында шәһәрдәшләребез юк. Бу соңгы тәүлек эчендәге мәгълүматларны Республика оператив штабы хәбәр итте. Шулай итеп, 5 августка Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 5694 очрагы теркәлде. Аларның 4565-е терелгән, 4-се узган тәүлектә. Татарстанда шикләүләр йомшарачак. Республика премьер-министры Алексей Песошин масса күләм чаралар үткәрергә мөмкинлек бирә торган карарга кул куйды. 3 августтан башлап ачык майданчыкларда 50 меңнән артык кеше катнашында күңел ачу, мәдәни күргәзмә, реклама, спорт һәм башка чаралар оештыру рөхсәт ителә. Тик бер шарт бар. Роспотребнадзор органнарына бер атна алдан язма хәбәр итү мәҗбүри булып тора. Шулай ук урамда урнашкан аттракционнар һәм ачык һавада урнашкан зоопарклар эшедә рөхсәт ителә. Карар әлеге ябык биналарда масса күләм чараларны тыя. Кинотеатрлар, балалар өчен уен бүлмәләре һәм төнге клублар ябык булып кала. Өстәмә ял көне биреләчәк. Россия президенты Владимир Путин диспансеризация узу өчен 40 яшьтән өлкәнрәк хезмәткәрләрне бер эш көненнән эштән азат итүне күздә тоткан федераль законга кул куйды. Документта хезмәткәр диспансеризация үтү өчен эштән азат ителүне, күмәк килешү яки локаль норматив акт белән каралган очракта медицина оешмасы берләшмәсен күрсәтергә тиеш дип билгеләп үтелә. Яңа нормалар диспансеризациядан файдалана алуны арттырачак, эшләүче халыкның сәламәтлеген саклап калуны, актив хезмәт тормышының дәвамлылыгын арттыруны, вакытлыча хезмәткә яраксызлык чараларын кыскартуны һәм тормыш сыйфатын күтәрүне тәэмин итәчәк дип көтелә. Шулда безнең ишегалды программасын гамәлгә ашыруны дәвам итәләр. Бүгенге көндә шәһәрдә 62 микрорайонда эшләр алып барыла. Шәһәр башкарма комитеты җитәкчесе Фәрит Салахов 47-нче комплекстагы реконструкцияның үзенчәлекләрен тикшерде. Тулырак алдагы сюжетта. 47-нче комплекста эшләр дәвам итә. Бирдә безнең ишегалды программасы кысаларында 16 торак йорт тирәсендәге территориялар ремонтлана. Барлык проектларда җирле халык белән фикер алышынып, аларның теләкләрен исәпкә алып ясала. Мәсәлән, Шамил Усманов урамы ягыннан ишегалдына керү юлы барлыкка килде. Проезд открыли для удобства, во-первых, жителей, во-вторых, для более оперативной возможности оперативного заезда наших специальных служб. 47-дә 14 йортта яшәүчеләр пандуслар сорадылар. Шәһәр башкарма комитеты җитәкчесе Фәрит Салахов аңлатканча, баскычта пандус төзү мөмкин түгел иде. Ул вакытта төзүчеләр креативлык күрсәттеләр. Вот такое интересное решение нашли мы по устройству пандусов для маломобильных групп, потому что сами подъезды имеют входные группы, значительно возвышающиеся над существующими тротуарами. Кискен мәсьәләләрнең берсе булып парковка урыннары кала. Барлык эшләр дә Шамил Усманов урамын ремонтлау белән бергә алып барыла. Бирдә 250 яңа парковка урыны көтелә. Проекты мы делали, исходя из стопроцентной потребности и пожеланий жителей. Фактически исполняться будут под лимиты, которые выделены под эти дворы. Но те схемы, план схемы, которые были сделаны на эти дворы, мы их не убираем, то есть в случае поправления экономической ситуации мы будем заходить в эти дворы еще раз. Борчуган сорауларыгызны 8-875-20 кайнар линия номеры буенча яки безнең ишегалды программасы сайтында бирергә мөмкин. Аны сез экранда күрәсез. Проект 5 елга исәпләнгән, быел 131 ишегалды яңартылачак. Лилия Гатина, Валерия Новожилова, Ленар Султанов, яңалыклар. Шамил Усманов урамында да ремонт эшләре дәвам итә. Әлегә урам шәһәрдәге иң проблемалы урамнарның берсе булып санала иде. Бүгенге көндә бирдә эшләр 30%-ка башкарылган. Башкарма комитеты җитәкчесе Фәрит Салахов бу объектта да булды. Тиздән Вахитов проспектыннан Татарстан урамына кадәр 2 километрга якын яңа юл катламасы алачаклар. Чолы халкы әлеге ремонт эшләрен түземсезлек белән көтте. Чөнки бирдә юл чокырлардан гына тора иде.
Но если это все доделают, никаких замечаний не будет. Освещение, да, лучше добавить. Лишь бы не развалилась через год. Да. Вот это самое главное. Әлегә юл участогын ремонтлауга 200 миллион сум акча бүлеп бирелгән. Бүгенге көндә яңа җәяүлеләр тротуарларын, бор ташларын төзекләндерү, машина йөрү өлешен һәм парковка урыннарын киңәйтү буенча эшләр алып барыла. Барлык эшләр дә торба үткәргечләрне алыштыру белән бер үк вакытта башкарыла. У нас 6 пересечек здесь было, да. Вот здесь первая была, они ее закончили. То есть с ними в плотном контакте работаем. Я так понимаю, они специально сделают свою работу, чтобы потом не возвращаться после ремонта. Да, это было сделано для того, чтобы одновременно, чтобы потом они на следующий год не скрывали наш асфальт, так скажем, новый уложенный. Поэтому посовещались, решили, что вот так вот будет лучше сделать. В рамках нашего ремонта они свой ремонт производят. Шамил Усманов урамында барлыгы 70 яктырту баганалары, 140 яктырткычлар булачак. Шулай ук юл йөрү өлешен, юл билгеләре, ясалма тигезсезлекләр һәм тамгалар белән тәэмин итәчәкләр. Юлчылар барлык эшләрне дә вакытыннан алда тәмамларга планлаштыралар. Работы по контракту должны быть уже до 1 ноября, но на Эльгамбарович поставлена задача к 1 сентябрю, 15 мы работу здесь, дай бог, завершим, если нам погода позволит. Шәһәрдә иске Сарман һәм машина төзелеше урамнарында, Залесный проспектында, шулай ук автомобиль җыю һәм җитештерү юлларында ремонт эшләре бара. Быел имин һәм сыйфатлы автомобиль юллары ил күләм проект кысаларында 680 миллион сумлык ремонт ясала. Барлык ремонт эшләре көз көне тәмамланачак. Лилия Гатина, Валерий Новожилова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Әгәр сезнең берәр проблема борчыса, яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз. 51-31-31 номеры тәүлек буена эшли. Кызыксынган яки борчыган сорауларыгызны WhatsApp хезмәтенә дә юллый аласыз. Фотосурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8-995-982-31-08 телефоны буенча көтеп калабыз. Безнең хәбәрчеләребез сезнең белән элемтәгә кереп проблемагызны хәл итәргә булышыр. Кирәкле җитәкчеләр белән күзгә-күз очрашырга ярдәм итәр. Бәлки нәкъ менә киләсе чыгарылышта сезнең мәсьәлә хәл ителер. 2 августтан М8 елга трамвайы Алабугага йөри башлаячак. Һәр көнне иртәнге сәгать 8-дә ул Алабугага килеп, аннары Түбән Камага барачак. 15 сәгатьтә теплоход кабат Алабугада тукталыш ясый. Су буйлап матур йөрүне яратучы чаллылар искиткеч мөмкинлектән файдалана алалар. Теплоходта йөрүчеләргә битле һәм перчаткалардан булу мәҗбүри. Пандемия белән сәбәпле 65 яшьтән өлкәнрәк кешеләрне трамвайга кертү катгый тыела. 2 август Россиядә һава десант гаскәрләре көнен билгеләп үттеләр. Быел канатлы пехотка 90 яшь тулды. Чаллыда бәйрәм мәңгелек ут янында узды. Тантаналы чара Ватан-Ана мемориалы янында иртәнге сәгать 10-да узды. Десантчыларны бәйрәм белән котларга дип иратларның хатыннары, балалары, туганнары һәм дуслары килгән иде. Зәңгәр береттагы сугышчылар һәр вакыт Россиянең горурлыгы һәм даны булды һәм шулай булып калады. Чаллыда һава десант гаскәрләрендә катнашкан 1500 ират яши. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Скачай приложение такси aska.su. Настрой свой тариф. Рустикс Детейлинг. Наномойка, жидкое стекло, полировка фар и кузова, химчистка, удаление царапин, нанокерамика. Телефон 783-201. Телефон 783-001.